Борын-борын заманда яшәгән ди ятим бер малай. Исеме Галим булган. Кыен булган малайга көн итүе. Ләкин аңа кешеләр ярдәм иткәннәр. Үсеп җиткәч, гашыйк була Галим. Сылу исемле искиткеч гүзәл бер кызга. Шулай да сөйгәненең кулын сорарга барыр алдыннан үз башын тәртипкә китерергә кирәк тапкан егет. 3 алтын тәңкә җыеп, шәһәр читендәге кечкенә генә бер кибеткә юнәлгән. Үзәк сату мәйданыннан читтәрәк урнашкан кибетләрдә товарлар күпкә очсызрак була бит. Кибет хуҗасы кардай ак чәчле һәм ап-ак сакаллы карт. Егетнең гызырын тыңлаган да, елмаюын сакалына яшереп, баш кына чайкаган. Ярый, кием салымны алырсың да, кыз сырарга ничек барырсың? Тәпиләп мәллә? Ата-анасыннан уңай җавап көтмә ул чиракта. Обзый, минем бары якын этем Актәпи һәм 3 алтын акчам бар. Зыян юк, Дигән карт. Менә бу тактаны күрәсеңме? Шахмат тактасымы? Бәлки ойный да беләсеңдер. Базарда бай сәүдәгәрләрнең акчага уйнаганын карап торган идем. Бераз йөрешләрне, кагыйдәләрне өйрәндем. Бик әйбәт. Дип хуплаган карт. Әйдә килешәбез. Мине җиңә алсаң, ат бирәм. Сәүдәгәр шактый карт инде. Күзләре дә әллә ни әйбәт күрмидер. Бәлки җиңә дә алырмын үзен дигән уй килде Галимнең башына. Әйбәт кенә уйнап китә дә, тәмам хыялларга бирелә. Аяз көндә яшын суккандай картның сүзләре яңгырый. Мат, егет. Хуш айгыр, хуш өр-яңа киемнәр. Яңадан уйнарга телисеңме? Дип сорый карт. Галим башын түбән ия. Нәрсәгә уйнасын инде ул хәзер? Бу юлы җиңсәң, акчаңны да кайтарам, айгырны да бирәм. Ә җиңелсәм, Миңа хезмәт итәргә туры киләчәк. Әллә эштән куркасыңмы? куркуын курыкмыймла, ди Галим эшенән генә. Бу юлы да җиңелгәннән соң, инде нишләргә боерасың, дип сорый. Эш күп түгел. Ди карт. Кибет эшеннән зур калын китап алып чыга. Менә шушы китапны күчереп язарга кирәк. Аннан 4 ягын кыйбла. Белемем юк минем, дип башын чайкый Галим. Башка эш юк миндә. Ди карт җитдиләнеп. Димәк, укырга да, язарга да өйрәнергә кирәк булачак сиңа. Шулай итеп Галим карттан укырга, язарга өйрәнә башлый. Хәреф өйрәнүдән дә бигрәк китаптагы рәсемнәр ошый аңа. Бу китап безнең тарихи ел язмабыз. Ди карт. Төрки халыкларының тарихы. Ә менә бу нәрсә, бүреме? Дип сорый Галим. Нигә ул ак төстә? Ак бүре. Барлык төркиләрнең әнкәсе ул. Ди карт. Ничек инде? Дип гаҗәпләнә Галим. Бүре ничек кешеләрнең әнкәләре була алсын? Ул хакта риваять бар. Борын заманда төркиләргә бик хәтәр дошман яу чапкан һәм бөтен халыкны кырып бетергән. Бәләкәй бер малай гына исән калган. Ана бүре имезеп үстергән аны. Ак бүре. Менә шуннан башлана инде төркиләр нәселе. Шулай дигәндә бер ара күзләрен йомып сүзсез торган карт. Аннары Галимгә карап, Дәресең кала бит. Укы! дип сакалының көмешенә канәгать елмаюын яшереп, егеткә бармак яный. Ярты ел буе Галим уку һәм язу үзләштерә. Сылуын üzülеп сагынганга, бу ярты ел аның өчен бер гомер кадәр тоела. Шахмат уйнында да шактый гына уңышка ирешә ул. Кичләрен карт думбрада уйный. Озакта үтми, Галим да картның үзеннән остарак уйный башлый. Бер елдан ниһаять Галим тиңе юк китапны күчереп яза. Шул чак карт аңа тагын бер кат шахмат уйнарга тәкъдим итә. Җиңә алмасаң, тагын ярты ел хезмәт итәргә туры киләчәк миңа. Җиңсәң, 10 алтын бирәм. Һәм айгырда синеке. Югалтыр нәрсәм юк, ди җавапка егет. Һәм үз гомерендә беренче тапкыр ота. Остазы сүзенә тугры кала. Егеткә 10 алтын белән бергә айгырын да бирә. Картта кунган соңгы төнен егет хыялларга чумып, кирфек какмый уздыра. Таң алдыннан шәһәргә баштан аяк коралланган падиша гаскәре кара көч булып ябырыла. Йортларны ялкын телләре ялмап ала, кешеләр куркынып йөгерешә башлый. Алтын, асыл ташлар, зиннәтле фарсы каләмнәрне барысын да төяп алып чыгалар. Бу шәһәрнең кызлары алтын бәһасенә йөри торган була. Гаскәриләр аларны да сату нияте белән бәйләп алып чыга.
Карт белән Галим көч-хәл белән якындагы урманга качып өлгерәләр. Әмма иң зур кайгысы башка була Галимнең. Падишаһның гаскәриләре башка кызлар белән бер рәттән сылуын да алып киткәннәр. Ул хәзер падишаһ кулында. Димәк, кызны я хәрәм, я кыллар базары көтә. Мин сылуны коткарырга тиеш, ди ул остазына. Сүзләрең хак, углан. Тик падишаһка каршы торырга көчең җитәр микән? Син бит миңа үзең әйттең. Без ак бүре тукымы дидең. Мин хәзер үземдә әнә шул бүре рухын тоям, ди Галим батырайып. Шын егет син, улым. Менә сиңа киңәшем. Әгәр падишаһның үзенә кадәр барып җитә алсаң, аңа синең белән шахмат уйнарга тәкъдим ит. Минем кебек хәерче малай белән шахмат уйнап торырмы? Уйнар, Ди остазы ышанычлы тавыш белән. әмма аңа шушы сүзләрне әйтергә кирәк булачак. Уяның тәмамланмаган падишаһ. Шәһәр читендәге кибет хуҗасы исеңә төшерә моны. Кайчандыр син аннан бурычыңны түләмичә качып киткән идең. Менә тактага фигураларны тезәр һәм бурычыңны кайтарыр көн килде. Истә калдырдыңмы? Егет әйе дигәне белдереп баш какты. Остазы гадәтиләрдән түгел икән. Әнә ничек кенә боера ул хакимгә. Авыр сулап куя карт. Ул Галимгә фатихасын бирә, ризык, су әмәли һәм озатып җибәрә. Озак барды Галим. Юлы падишаһның гаскәриләре көлкүмергә әйләндергән шәһәрләр, авыллар аша сузылды. Бара торгач, юлын кыскартырга дип урман аша үтәргә ниятләде. Күп куе чатырман эчендә ара-тирә күзгә чалынган каеннарның аксыл сулу гәүдәсе генә адашмаска ярдәм итте егеткә. Тиздән Галим ияләшә төште. Адымнары да ышанычлырак була башлады, ә урман ул арада тагын да куера төште. Агач авылдашлары астында торган саен караңгырак һәм уңайсызрак була барды. Җитмәсә, адаштыргыч сукмаклар да очрый башлады. Атлап кирип кенә китәсең, алар адәм ярып чыга алмаслык чатырманга я давыл йыккан агачлар иеменә китереп битри. Галим акрынлап үзенең бу чатырманга сазга баткандай бата баруын абайлап алды. Күзенә йокы төшә башлады. Егет явылдашларын җәеп салган зур имән астында ыеп китте. Шул чак урман үзеннән курай тавышы яңгырады. Бу ки Галимгә үтә дә таныш, аны карт остазы еш уйный иде. Егет йокы аралаш курайга кушылып кили башлады. Урман күзгә күренеп үзгәрде, яктырды. Агачлар явылдашларын талган гына ачты. Алар артында егетнең югалткан сукмагы ялтырап ята иде. Галим аңына килсә, зур бер яфракта ятканын күрде. Ниндидер ботаклар уратып алган иде аның гәүдәсен. «Уяндыңмы?» дип сорады тавыш. «Кем бар монда?» Шул чак Галим ботакта бер мөгезен тырпайткан шүрәле асылынып торуын күрде. Аягы белән эләгеп калган да йөз түбән төшкән. «Син кем? Шүрәлеме әллә?» «Нәкъ үзе. Тик син миннән курыкма. Беренчедән, мин инде бармакларымның кытыгын тыярдай нәрсә таптым». Шүрәле кесәсеннән ике тере кирпе ала да урманны яңгыратып көлеп җибәрә. Икенчедән, син бик матур җырлыйсың. Бу кадәр моңаеп җырлаган егетнең күңелендә берәр сагыш бардыр. Мин сөйгәнемне коткарырга барам, дип баш селкеде Галим. Беләм инде беләм. Якымсыргач та бер сәгать буе шуны кабатладың. Синең кебек матур җырчыны бер кая да җибәрәсе түгел иде дә бит. Әмма намусым рөхсәт итми. Бер мөгезле күкрәген киереп турайып басты. Шүрәленең кристалл кебек чиста намусы кушмый балай эшләргә. Әбием су анасы да һәр чак әйтә килде. Кеше мәхәббәтенә киртә була күрмә, улым, шүрәлекәй. Синең әбиең су анасы? Дип гаҗәпләнде Галим. Әйе, әле очрашырбыз, таныштырырмын. Я, ничек соң хәлең? Әйбәт, күпкә әйбәт, дип яктырып китә Галим. Тау күчердә итеп тоям үземне. Нишләтең син мине, шүрәле?
Бу мин түгелле. Яшәү агачы давалады сине. Яшәү агачы? Әйе. Сен бит аның яфрагында ятып тордың. Ул бик зур шифага ия. Шуңа да без, урман ияләре, бу агачны күз карасы кебек саклыйбыз. Менә мин, Шүрәле ике кулын билгә терәп басты. Яшәү агачының күз колак булып торам. Рәхмәт сиңа, Шүрәле. Дәүс, юлыңны дәвам итсәң дә була. Галим алдында яна сукмак пайда була. Ул сукмакка атлауга артында Шүрәле тамак кырып куя. Минем сиңа бер соравым бар, ди ул кыюсыз гына. Син бу җырны каян өйрәндең? Бер картта эшләгән идем. Шәһәр читендә сату белән көн күрә иде ул. Менә шул өйрәтте. Шәһәр читендә дисең инде. Шүрәленең күзләре ялтырап китә. Әйтерсең, ул үзе өчен бик мөһим булган нәрсәнедер хәтеренә төшерә. Алай булса, күрешкәч тә зур сәлам әйт картлашка, егет. Нәкъ менә шушы җыр коткарды сине. Юкса бу урманнан чыгу юк иде сиңа. Менә сиңа яшәү агачыннан юнып ясалган курай. Иң авыр чакларда ал да уйнап җибәр. Ярдәме тими калмас. Рәхмәт, Шүрәле. Галим курайны куйнына яшырып куйды. Ярар, юлыңда бул. Юкса, күңелем тәмам нечкәрде. Елап җибәрүем бар, дип озын бармакларын селтәде ул. Аның тырнакларын күргәч, Галим бераз шөбһәләнеп куйды, әмма сер бирмәде. Юлга кузгалды егетебез. Ә Шүрәле аның артыннан уйчан гына карап калды. Ниндидер бик тирән уй бар иде бугай аның күңелендә. Урманнан чыгуга бер шәһәргә килеп керде Галим. Сабан туйның нәкъ гөрләгән чагына туры килде. Бу якларны сугыш уратып узган күрәсең. Кешеләр сату алу белән шөгыльләнә, күңел ача. Галим бу шуар халык төркеме арасында моңсугына йөри бирә. Шулай йөргән җирдән шәһәрдә бары бер төнгә кунарга гына тукталган кәрванчыларга юлыга ул. Егет кәрванга кушылырга ният белдерә. Ашавың өчен эшләп кайтарсаң, кушыл әйдә, ди кәрван башы. Бу бәндә бик саран һәм хәйләкәр була. Юлларында зур-зур таулар очрый аларны кишәләр, иге-чиге күренми торган үзәннәргә төшәләр. Озакламый кәрванчыларның йөзенә кайнар кым җиле килеп бәрелә. Юлда кәрванчыларның су запаслары бетеп китә, бер йотымга тилмерәләр. Галимне бары сылуы турында уйлар рухландыра. Менә кәрван чүл уртасында моңаеп утырган кыйга килеп җитә. Кыйы төбендәге суны тикшерергә кәрвандагы иң яшь кешене Галимне төшерергә карар кылалар. Галим куркып тормый, төшә. Кыйы төбенә төшә дә көрәге белән бераз казып карый. Кинәт аның көрәге ниндидер каты нәрсәгә бәрелә дә шәшрәп китә. Күз салса, аяк асты тулы хәзинә. Сөенечтән Галим чиләккә хәзинәне шыплап тутыра. Алар чиләкне кабат-кабат төшерәләр. Галим тутырып, булар чыгарып торалар. Инде бар булган хәзинәне чыгарып бетергәч, Галимне күтәрергә башлыйлар. Әмма егетне яртылаш күтәргәндә кәрван башлыгы уйлап куя. Менә хәзер бу хәерче чыгар да, мин алтынны таптым. Яртысы миңа дияр инде. Шулай уйлый да, бауны үткен пәкесе белән кисеп җибәрә. Галим чиләген ие белән бергә кыйы төбенә төшеп китә һәм бәрелеп аңын җуя. Кәрванчылар ул арада алтын-көмешне, бар зиннәтне атлар белән дөяләргә төйлиләр дә юлга кузгалалар. Аңына килгәч, Галим кыйы диварларына ябышып, тырыша-тырыша өскә үрмәләде, әмма шуып төшә бирде. Кичкә тәмам хәлдән тойды, дивар ташларына сөелеп, тик утыра бирде. Курайын тартып чыгарып, яраткан көен уйный башлады. Шул чак җир дерелди башлады. Шул буйлап көтү белән ниндидер җанварлар чабып килә иде.
Шул чак ул курайында тагын да өздеребрәк уйнап җибәрде. Узак та үтмәде, кое авызында иррәк гәүдәле бер бүре пәйда булды. Ак бүре дигән уй йөгереп узды Галимнең башыннан. Ул арада бүреләр башларын күккә күтәрделәр дә, бер тавыштан улап җибәрделәр. Аларның бер үк вакытта Ямансу, бер үк вакытта тантаналы улавын ишетепме, болытлар арасыннан шуып кына түң түгәрәк тулы ай килеп чыкты һәм нәкъ менә кое өстендә эленеп калды. Икенче бер мизгелдә егетнең аяк астында шишмә тибеп чыкты. Кыйдагы су акрынлап күтәрелә башлады. Шул су белән Галим өскә калкып чыкты. Кыйдан килеп чыгуга, ак бүре Галимне аркасына утыртты да, кәрванны куарга аргалды. Көтмәгәндә уйламаганда байып киткән кәрванбашы исә куанычыннан бишара дияләрне ял да иттермичә куалаган булып чыкты. Чираттагы бер барханны кичкәч, кәрванның һәр яклап теш кайрап торучы йөзләнгән бүре камап алуын күреп, хәйран кала. Караса, бүреләрнең башында кое төбендә үзе үк үлемгә дучар итеп калдырган теге малай. Кәрванны саклап баручыларга ышанып, алга ыргылуның файда бирмәячәгенә шунда ук төшенә кәрванбашы. Малайның алдына килеп егылуны кулайрак күрә. Зинхар, миңа рәнҗи күрмә. Шайтан кыткысына бирелдем. Мин синең кайда юл тотуыңны беләм. Хәреф таныйсыңмы син? Галим бу юлы бәләдән башаяк дип белмәмешкә салышырга була. Бик яхшы, искиткеч яхшы, дип кулларын ва кәрванбашы. Падишахның вәзире минем якын туганым. Мин синең аша аңарга хат җибәрәм һәм ул сине падишах белән бер сүзсез очраштырыр. Сөйгәнеңне дә иреккә чыгаруың үтенер. Тик бу кытышкыч бүреләреңне генә авызлыкла. Шул сүзләр белән кәрванбашы Галимгә хат тоттырды. Галим хатны куйнына яшереп, алтыннарны урнаштырды да, шәп бер айгырны сайлап алып, шәһәргә ыргылды. Аңа кадәр ул рәхмәт белдерә-белдерә бүреләр белән хушлашты. Бер ялганлаган бәндәгә икенче тапкыр ышанырга ярамый. Саклык йөзеннән Галим хатны ачып укырга була. Һәм шул чакта үзен укырга язарга өйрәткән карт остазына мең рәхмәтләр юллый. Мәкәрле кәрванбашы менә ни язып җибәргән вәзиргә. Хөрмәтле вә гыйззәтле вәзир әфәнде, бу егетне сезнең тарафларга юллыйм. Егендә исәпсез-хисапсыз алтын бараның. Берәр сәбәп табып җәзага хөкем итегез үзен. Алтынын үзара гадел итеп бүлешербез. Көлемсерәп баш яқап куя Галим. Каләм чыгарып, хатны нәкъ менә вәзир кулы белән үзгәртеп яза. Хөрмәтле вә гыйззәтле вәзир әфәнде, бу бик яхшы егет. Син аны падишахка җибәр. Алда аны шәһәр диварлары сәламли. Вәзир кәрванбашының хатына ышанды, Галимне бер нинди тоткарлыксыз падишахка алып керде. Бу нинди йолкыш кешек. Ник сарайга үтеп кирип минем тынычлыгымны бозып йөри ул, дип тузынды падишах. И бөек падишах, мин сезгә үтә мөһим бер йомыш белән килдем. Тиз тот сүзеңне. Сезнең сарайыгызда минем бер дустым тоткынлыкта ята. Аны азат итүегезне үтенергә дип килдем. Көтелмәгән бу дурфалыктан падишах телсез кала. Аннары шаркылдап көлеп җибәрә. Аңа кушылып падишахның алыптай гәүдәле иләмсез сакчылары да көлеп җибәрә. Әник әле мин синең дустыңны азат итәргә тиеш, дип сорый падишах көлеп. Мин синең теләсәң инде шартыңа күнегергә әзермен, падишах, диге. Теләсәң инде шартыма дисәң инде. Әйдә соң, дустың урынына үзең әсир булып кал. Мин онысына да риза падишахым, ди Галим. Синең тугры кулың булырга ризамын. Әмма дустымны гына иреккә җибәрә күр. Шулай ук мин сиңа минем белән шахмат уйнарга тәкъдим итәм. Җиңелә калсам, мине теләсәң инде ысул белән җәзалый аласың. Падишах тагын бер кат телсез кала. Күрегез әле, нинди оятсыз, ди ул бераздан яраннарына күз сирпеп. Падишахның ниндидер урам малае белән шахмат уйнап утыруын кайда? Кемнең күргәне бар? Каян килеп чыктың син? Әдәпсез бәндә. Баштан кала югалтыр нәрсәм юк, дип уйлап куя да тәвәккәлли Галим. Карт остазы өйрәтеп җибәргән теге җөмләне теш арасыннан кысып чыгара. Синең уеның уйналып бетмәгән, падишах. Бу хакта сиңа
Шәһәр читендә сату итүче сәүдәгәр кар җиткерергә кушты. Кайчандыр син аңардан бурычыңны түләми качып киткән булгансың. Бурычыңны кайтарыр чак җитте. Падишах бер ара егеттән күз алмыйча карап тора. Аның йөзеннән әллә никадәр хис чагылып уза. Гәрлектә, ачуда, рәнҗүдә, өметсезлектә, янауда. Менә кем булып чыктың син? Ди Хаким озак кына дәшми торганнан соң. Берәүдән дә түләү сорамыйча, берәүгә дә яманлык белән кайтармыйча барысын да кичереп килгән картлашның. Баларга күз сала егет. Падишах искиткеч зур сарайының зиннәткә күмелеп утырган бер бүлмәсенә генә ишара итеп булай ди. Синең ул җүләр остазыңны ташлап кочмаган булсам, бурыч кайтаруга гомеремне багышласам, кайчан ирешкән булыр идем мин бу дәрәҗәгә, бу байлыкка. Синең уеның уйналып бетмәгән, падишах, дип кабатлы егет нык тавыш белән. Ул инде байлап ала. Каршында остазның үзенә кадәр шәкерте тора. Падишахның йөзендә нәфрәт чагылып уза. Ярый, синеңчә булсын, акылсыз малай. 3 партия уйнарбыз. Җиңә калсаң, сораган кешеңне азат итәм. Җиңелсә, икегезнең дә башын чабарга боерам. Мин риза, ди кую Галим. Ул ышана, сулуга булган мәхәббәтне аңа көч тә, дәрман да бирәчәк. Син беләсеңме соң, мине әле шахматта җиңгән кеше юк үз гомерендә, ди падишах егеткә. Мин әзер, дип кабатлый Галим янә дә шул ныклы тавыш белән. Фел сөягеннән ясалган иң шәп шахматларны китерегез. Баштары Галим дулкынлануын җиңә алмый интекте. Беренче партиядә җиңелдем. Без синең белән бер остазның шәкертләре булып чыгабыз бит инде. Шулай булгач, остазга хөрмәт йөзеннән икенче партиягә алынганчы, мин сиңа ныклап уйларга тәкъдим итәр идем, ди падишах. Әле баш тарта аласың. Мин үз карарларымны бер кайчан да үзгәртмим, ди егет элеккечә нык итеп. Әйдә, дәвам итәбез уенны. Бу юлы җиңү Галимнеке булды. Мин аңа махсус җиңдердем. Бераз гына булса да сузасым килде уен тәмен, ди падишах. Ниһаять фигуралар өченче кат тезелеп, соңгы уенга керештеләр. Падишах егеткә уйларга мөмкинлек бирмәс өчен бар булган хәйләсен эшкә җикте. Я тик томалдан көлеп җибәрә, я кискен хәрәкәтләр белән сискәндерә, я Галимнең колак төбеннән үк иелеп кинәт кычкырып җибәрә. Егетнең хәлиткеч башка сыймастан йөреше падишахны шулай да таң калдырды. Мат, диде Галим. Падишах дәһшәтле итеп уран салды. Дөрес йөрмәдең! Сарай эчендә зеңләп торган тынлык урнашты. Әмма падишах авыр сулап куйды да, үз эчендәге бик мөһим бәхәскә нокта куйгандай әйтеп куйды. Уен тәмамланды. Күрәсең, чынлап та иске бурычларны кайтарыр чак җиткәндер. Аннан Галимгә рәнҗүле итеп, әмма ихтирам белән карап куйды. Син чынлап та остазыңа лайык шәкерт булып чыктың. Минем үземнең барып чыкмады, күреп торасың. Кем синең дустың? Кемне азат итәргә тиешмен мин? Сылу исемле ул. Монда яңарак кына килеп эләкте. Ул кызмы ни? Дип аптырады падишах. Ярар, сүземдә торам. Һәм ул сылуны китерүләрен боерды. Гүзәлкәй, бу егеткә мәңге рәхмәтле бул. Синең ирегең хакына үз башыннан колак кагарга әзер иде ул. Әмма сылу падишахның сүзләрен ишетми дә иде булса кирәк. Галимне күрергә ул аның кочагына ташланды. Кайчак сүзләр чынлап та артык шул. Туган шәһәрләренә кайтуга Галим белән Сылу беренче эш итеп карт остаз йортына юл тоттылар. Мин бит беренче караудан синдә көч барлыгын сизеп алдым, углам. Һәм синең җиңүеңә дә һәрчак ышандым, диде карт. Гафу ит мине, диде егет. Мин бит синең яныңда узган гомеремне заяга уза дип уйлаган идем. Син миңа җир йөзендә бернигә дә алыштырып булмый торган байлык, гыйлем бүләк иткәнсең. Сылу белән икебез исеменнән дә олы рәхмәт сиңа. Алда ниләр булдымы? Сөйлиләр, кыйдан чыккан хәзинәне Галим белән Сылу шәһәрне торгызыр өчен тоттылар. Шәһәр халкы Галимне кала башлыгы итеп сайлады. Әйтүләренә караганда, Сылу белән Галим әле дә бер-берсенә киңәшче, таяныч булып, бик бәхетле яшәүләрен дәвам итәләр ди.
Бу калада гыйлем алуны, һөнәрле булуны бар нәрсәдән дә өстән күрәләр. Ә Галим белән Сулуның өендә, иң түрдә, шахмат тактасы белән фигуралар тезелешеп тора. Ул хикмәтле тактада аклар белән дә уйнарга мөмкин, каралар белән дә. Ләкин җиңәр өчен башыңда акыл булуы кирәк. Шул чакта гына барлык максатларга ирешергә, хыялларыңны чынга ашырырга мөмкин.